Гына да дип әйтмим, үзебезнең башка төбәкләрдә дә зур казанышларга ия булган шушындый театрыбыз бар. Бу театр бик күп еллар дәвамында халыкка хезмәт итте. Бик талантлы артистларыбыз эшләде бу театрда. Театрны икенче төрле әйтәбез, ул тормыш дип. Менә шушы тормышка гашыйк булган үзебезнең артистларыбыз эшләде. Алар профессионаллар түгел. Алар үзешчәннәр. Ләкин бөтен күңелләре белән, бөтен йөрәкләре белән алар шушы сәхнәгә, шушы театрга береккән кешеләр. Талантлы режиссерларыбыз бик күп булды. Зөлфия Гыймазовна, ялгышмасам, алар безнең шушы 80 еллык тарихта зур өлеш керткән 6 режиссер эшләде. Мин аларны санап чыкмый булдыра алмыйм. Еникиев абый. Анардан соң булды безнең Маис Галиев. Аңа хәтле булды Зөлфия Гимазовна. Маис абыйдан соң булды безнең Земфира Кашапова. Земфира Кашаповадан соң булды Гата Ялалов. Һәм менә бүген зур ышанычлы адымнар белән алга таба барып, коллективны туплап, шушындый зур казанышларга ирешә безнең Гөлсинә Фәрәгатовна җитәкчелегендәге труппа. Дип, миңа калгач әле. Нәрсә дисең? Миңа калгач әле, дим. Качасың дисеңме? Юк ла инде, агач әле, дим. Туктале, вакытым юк. Әткәйгә самавыр куясыңмы? Ә, синеке шул булыр инде. Нишләп ул безне мунчага чакырды? Өченче көн генә җуындык бит әле. Эй, Вано әйтте миңа, килми калма, бик мөһим эш бар, диде бит. Мөһим эш, мөһим эш. Андый эш булгач, нигә ул безне мунчага чакырды? Ник мәйханәгә чакырмады ул безне? Бу шаярту булса, бик ахмак шаярту. Яшь белән икегез 100 ел гомер итегез. Мондый кайнатай барында, кайтарырмын бер суны да, закончила көтегез. Ирекле булу бу дөньяда хатыныңа кул булма. Барлык малыңны җуйсаң да, хатыныңа кол булма. Әгәр кенәз ярты еллык эш хакыңны түләсә, риза бик булырга. Эш хакыңны түләсә. Барда телирәк яшәргә. Сабыр итә алдый алдана. Күп кенә вакытлар буе аларның менә халык театрының чыгышларын күп күрергә туры килде. Менә ул бит театрның булуы, яшәве, ул театр эчендәге театрның җаны булуы. Әгәр дә ал театрда җанып, менә сәнгать белән йөрүче, сәнгатькә мөкиббән киткән кешеләр булмаса, ул театр яшәмәячәк. Менә беләбез, күп кенә театрлар бар. Алар менә халык театрлары исемен дә алалар, ләкин озак яши алмыйлар. Хәзерге заманда бигрәк тә бик авыр. Ел 80 яшь, иң матур яшь ул. Инде бөтен безнең җилбизәк якларда үткән, 50 елларда үткән, менә хәзер ул бер гасырга якынлаша. Гасырга якынлашу дигән сүз ул үзенең гореф-гадәтләре, үзенчәлеге һәм үзенең йөзе бар дигән сүз. Азнакай театрының үзенең йөзе бар. Менә җәмәгать монда чыгып бастылар, артистлар. Артистлар чыгып бастылар. Кем менә шундый, шул кадәр матур бер күп санлы артистлар, театрның артистлары белән горурлана ала. Әйдәгез аларга бер кул чабыйк әле, җәмәгать. Әлбәттә, бу театрның үзенчәлеге, аның зәвыклы булуы. Ул теге билдән билдән астагы әйберләр белән шөгыльләнми. Ул бөек сәнгатьне. Сәнгать бит ул безнең күңелләргә шифа бирүче, безне әйдәүче, безнең җаныбызга, безнең киләчәгебезгә, безнең тормышыбызга өмет бирүче.